Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. 2024 ел Россия президенты Владимир Путин тарафыннан гаилә елы дип игълан ителде. Ә бөтен дөнья татар конгрессы 2024 елны шәхесләр елы дип игълан итте. Һәм инде менә ел башлануга ук безнең Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы әгъзалары шушы юнәлештә үз эшләрен башлап җибәрделәр. Күптән түгел генә Оренбург өлкәсендәге Ак калфак татар хатын-кызларының оешмасының 7нче төбәк съезды узды. Һәм анда алар нәкъ менә халкыбызга хезмәт итүче, татар халкының гореф-гадәтләрен саклаучы, дөрес әби-бабаларыбыздан калган тәрбияне бирергә тырышучы һәм гомумән башкаларга да үрнәк булып яшәүче гаиләләрне башкаларга тәкъдим иттеләр. Дөресен генә әйткәндә 10 гаиләне сайлап алдылар. Кемнәр алар? Ни өчен нәкъ менә шул гаиләләргә игътибар биргәннәр? Һәм гомумән татар гаиләсе 21нче гасырдагы гаилә ул нинди булырга тиеш? Менә шул сорауларга җавап эзләп без Ак калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисованы конгресс мөнбәре дигән тапшыруыбызга чакырдык. Исәнмесез, Кадрия ханым? Исәнмесез, Энҗи ханым? Исәнмесез, хөрмәтле безне караучылар? Чынлап та менә ике мөһим вакыйганы атап киттегез сез, Энҗи. Безнең инде президентыбыз билгеләгән шул гаилә елын һәм шул вакытта үзебезнең бөтен дөнья татар конгрессының шәхесләр елы. Нәкъ менә шушы ике зур мәртәбәле юнәлешкә юнәлешне чагылдырырлык итеп әзерләнгән иде безнең менә шушы бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче Ак калфак оешмасының Оренбург җирлегендәге оешмасы үткәргән менә шушы кырылтай, 7нче кырылтай. Һәм аның исемендә алар милләтне шәхесләр тәрбияли, гаилә шәхесләрне тәрбияли. Менә шушындый баш астында үткән шушы чара чынлап та бик матур да, иштәлекле дә, бик тирән дә итеп оештырылган иде. Аның инде иң беренче әйтәсем килә, мин Оренбургларның гомумән андагы татарларның берләшеп эшли белүләре. Менә ничә генә тапкыр барсак та, анда үзебезнең милли автономия рәисе дә, һәм үзебезнең Ак калфакларда, дини оешмаларда, дини нәзарәтнең безнең Әлфит хәзрәттә, дини оешма, әле безнең хатын-кызлар баранда, алар да бөтенесе алар бергә. Менә шушы бергәлек оешып эшләү аларның инде җиренә җиткереп оештырылган әйберләрендә күренә дә. Һәр чараларның җиренә җиткереп. Эшнең нәтиҗәсе була. Эшнең дә нәтиҗәсе була. Чөнки ел сайын менә безнең ел сайын үткәрелә. Һәм ел сайын 300-гә якын хатын-кыз җыела монда. Ул инде 20 районнан җыела аларның, чөнки безнең андагы 20 җирлектә, ягъни район җирлегендә бүлекчеләр бар Ак калфакларның. Һәм һәрбер җирлектә эш тиешенчә куела. Менә бу үткәрелгән чарада башта гаҗәпкә дә калып утырасың, теге менә анда үзеңне рәхәт итеп хис итәсең менә бу чараларда. Чөнки аларның уйланылган, ул бөртекләнелгән, анда Дәүләтов Илдус әфәнде үзе дә чыгыш ясый, Ак калфак җитәкчесе Альбина ханым Абсалямова үзе дә чыгыш ясый, гомумән аннан районнан килгән вәкилләр чыгыш ясыйлар. Һәм менә шунысы белән дә Энҗи бик нык, мин бик матур итеп, эзлекле һәм шул ата тирән итеп алалар дип уйлыйм. Менә безнең бит инде татар кызлары безнең булачак әниләр. Һәр елны анда татар кызы бәйгесе үткәрелә. Ул бер карасаң, менә кем әйтер, татар кызы бәйгесе дип караучылар да бар. Юк, алар татар кызы бәйгесенә дә кызларыбызны җыеп, төрле районнардан, Оренбургтан җыеп, икешәр ай әзерлиләр аларны. Менә икешәр ай әзерлиләр, аннан соң имтиханнар кебек итеп алалар, иң-иңнәрен сайлыйлар, һәм аларның советы бар, оештыру комитеты инде ул. Анда аларның телевидение хезмәткәрләре дә анда, китапханәчеләр дә анда, гомумән менә бу калфаклылар да анда, дини оешмаларда анда, алар бөтенесе бергәлектә әзерлиләр. Һәм менә бу кырылтайда үзләренең безнең бит инде быел Ташкент шәһәрендә узган ел йомгакланды халыкара татар кызы бәйгесе. Анда катнашкан Зәринә дә бар иде. Һәм ул да чыгыш ясады.
шул титуллары белән менеп, үзенең киемнәре белән киенеп, матур итеп, ул менә Ташкентта нәрсәләр күчкән, татар кызы аңа нәрсәләр бирә. Узган ел татар егетенә кияүгә чыкты, тормыш кырып җибәрде. Ул бит инде матур билгеләре менә шушы бәйгеләрнең. Һәм быел катнашачак безнең кызыбыз Алсуда чыгыш ясады. Зарина башлады, Алсу белән икесе чыгыш, бөтен халык алдына чыгып бастылар. Зарина үзенең эстафетасын Алсуга тапшыра һәм Алсуны әзерләүдә катнаша. Менә бу зур җаваплылык. Зур җаваплылык. Менә алар шул кадәр бер төкләп карыйлар бу эшләргә. Һәм менә инде чыгышлардан соң монда билгеле әле минем әйтәсем килә, менә кунакларны каршы алуга, шундагы хатын-кызларны каршы алуга бу җирлектәге Оренбургтагы татар гимназиясының балалары да шунда катнаша. Электән татар кызында ак калфа укучы кызлар бәйгеләрендә җиңгән бөтен укучылар да монда килә, кызлар да, егетләр дә анда. Менә аларның менә шушындый чаралар үткәргәндә укучылар, әти-әниләр анда, хатын-кызлар кем генә катнашмый анда. Алар бергәлектә. Һәм икенче өлешендә, ягъни төшке аштан соң шул кадәр матур итеп менә 10 гаиләне күрсәттеләр алар. Ул гаҗәеп менә горурланып та утырасың татар гаиләләре белән. Ул бит Татарстанда яшәгән гаиләләр түгел. Үзләрендә яшәгән гаиләләр. Оренбургта яшәгән, Оренбург үзендә яшәгән 3 гаилә, төрле районнарда яшәгән 7 гаилә монда сәхнәгә күтәрелделәр. Һәм Кадерле рәисем, менә шушы урында ук сорап куйым әле. Ул бит инде Оренбург өлкәсе хәтле Оренбург өлкәсендә менә мондый матур гаиләләр унау гына түгел. Һәм аларны иң-иңнәре арасыннан иң шәпләрен сайлап алырга кирәк. Менә моңа да бит инде сез әйткәнчә әзерлек эше, бергәләшеп эшләүнең нәтиҗәсе булып тора бит инде бу. Нинди категорияларга карап, нинди сыйфатларына карап менә шушы 10 гаиләне сәхнәгә менгезделәр? Аларның иң беренче бу гаиләдә бала, гомумән инде гаиләнең хәләл җефете дә, ягъни ир дә, хатын-кыз да татар булуы. Һәм алар аралашулары татар телендә. Үзләренең балаларын өйләнешкәннәр кимендә 10 ел яшәгәннән, берәү булды 10 ел яшәгән, 45 ел, 40, 30, 25 ел яшәгәннәр. Һәм аларның тәрбия, үзебезнең горыф-гадәтләр нигезендә тәрбияләнгән балалар, һәм балалары да хәзер инде өйләнә башлаганнар, кияүгә чыга башлаганнар, татарларга гына чыгалар, үз милләттәшләребезгә генә чыгалар, һәм горыф-гадәт буенча оныклар да тәрбияләнә. Менә шушындый һәм икенче зур бер ягы тагын. Бу инде менә бу татар милләтенең үзләрендә менә җыелып яшиләр бит алар берләшеп, шунда ярдәмләшеп яшәгәннәр. Үзенә үзе аерым түгел, минем аерым гаилә дип кенә яшәгән түгел, ярдәмләшеп татар мөхитенә менә шушы чаралар үткәрүгә дә, бер-берсенә ярдәмләү, татарны саклап калу, милләтне яклап чыгу, менә шушындый һәрбер җирлектә ярдәм иткәннәр шушы сәхнәдә күтәрелделәр. Әйтегез әле, менә шушы 10 гаилә арасында сезне аеруча гаҗәпләндергәне, яисә сезнең күңелегездә аеруча истә калган гаилә булдымы? Булды. Алар бөтенесе диярлек истә калды менә, кайсыдыр ягы белән. Менә бигрәк тә миңа Әлфит хәзрәт белән Зөлфия абыстайныкы. Әлфит хәзрәт һәр вакыт инде безнең кайда нинди генә чара оештырылмасын, Әлфит хәзрәт беренче ул безнең чыгыш ясый, хәйр фатихасын бирә, безнең чара башланып китә. Бүген ул беренче өлештә безгә хәйр фатиха бирде, икенче өлештә иң milli гаилә булып сәхнәгә күтәрелде. Зөлфия ханым белән икесе, абыстай белән икесе бергә. Менә анда менә шулай итеп оештырылган, башта алып баручылар чыга. Алар инде нинди гаилә чыгасын әйтәләр, һәм шунда экранда бу гаилә турында. Булар өйдә видео бара. Таныштыру. Әйе, Фируза үзенең операторлар белән эшләгән инде моны. Һәм гаилә Әлфир хәзрәт гармунын сыздырып, уйнап җибәреп, кычкырып җырлап җибәрде.
хәзрәт бит инде. Бу гомумән шушының иң дини ягыннан иң зур кешесе булып тора. Оренбургның инде дини нәзарәтенең җитәкчесе булып тора бит инде. Һәм зал ах итте. Хәзрәт җырлый, баянда да уйный. Әле халык белми. Ләкин менә ул бит инде тәэсир итте, менә безнең бит инде диннең кануннары бик кызыклы. Кайбер юнәлешләр җырларга ярамый, биргә ярамый, баян уйнарга ярамый. Без бу дөньяда яшибез. Һәм шушы илдә яшибез. Менә шуңа күрә Әлфир хәзрәт монда да үз үрнәген күрсәтте. Аннан соң сәхнәгә чыккачтан, анда инде, мәсәлән, бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан пар мендәрләр бирелде. Нигә пар мендәрләр, аннан инде конверт белән милли мөхтәрияттән акчалата премия бирелде, һәм диплом бирелде. Һәм акчалата премияны Әлфир хәзрәт мин монсын алып куйым әле диде дә, алды да кесәсенә тыгып куйды. Монда да менә күп кешегә ул ир кеше безнең бит инде гаиләнең терәге булырга тиеш. Гаиләнең терәге хатын-кыз тели икән, ул бит инде акчаны бөтенесен дә алып та бетерәләр ир кешедән. Бөтен халык арасында ул чынлап да ирнең асылы икәнен һәм гаиләнең терәге икәнен күрсәткән бер матур, бер күңелле күренеш булды ул. Аннан карап, безнең иң соңыннан Рахматуллиннар гаиләсе менде. 10 ел бергә яшиләр, безнең кичәне дә алып бара. Берсе Рахматуллин алып бара. Гаиләсе белән менде артистлар гаиләсе безнең бик матур гаилә, 2 малай белән менде. Ул әйтте: "Әлфир хәзрәт әйтмешли. Уаның кылган кыланышларын күреп торып, мин дә акчаны кесәмә салып куярга булдым әле" диде. Ул бит инде менә шушы үрнәк юга. Күренеп тора. Һәм инде Дәүләтовлар гаиләсе дә бик, Ильянора белән безнең Илдуслар гаиләсе, булар бик күп еллар бергә яшиләр. Һәм инде Илдус бит инде депутат, монда законнар чыгару оешмасы депутаты булып тора бит инде. Һәм шул ук вакытта менә дигән 2 егет тәрбияләп үстергәннәр, милли җанлы егетләр. Икесе дә үзләре янында хәзер, үзләре белән бергә. Һәм инде бу гаилә бик күп ярдәмнәр ул татарларга, нинди генә оешмаларга булса да, ул балалар өченме, нәрсәләр генә оештырылса да, татар җанны бу гаилә бөтен менә эшмәкәр дә, һәм шул ук вакытта ул инде меценатта. Һәм үрнәк тә булып тора бөтенесенә. Менә аларның гаиләсе менгәндә дә, алар бит инде икесе дә татар милли гаиләдә тәрбияләнгән, кызларга өйләнгәннәр малайлары. Ансы да бит зур әйбер аның. Бу да бит тәрбия. Кызыклы гаиләләр, менә бер гаилә менде, һәрберсендә исемләп әйтеп тормыйм. Бер гаилә менде, алар авыл җирендә, район җирендә яшиләр, үзе укытучы, ире тракторист, 5 бала, 3 буын бергә яшиләр булар. Һәм бер кеше үненең атанасы менә вафат булгач, 2 рус кызларын алар үзләренә тәрбиягә алалар. 7 бала тәрбияләр бүген көндә. Менә үзләре дә юалт итеп торалар. Инде балаларга күрсәткән үрнәкләр, аларның һәрберсен сөйләсәм дә гаҗәеп. Икенче бер гаилә менде. Алар мисалы өчен районда Аккалфак җитәкчесе бер районның безнең. Һәм ул әйтә, менә ул шишмәләр карап тора, ягъни коюлар.
Бик кызыклы әйберләр бар. Без бит инде хәзер ак калфаклар шишмәләргә бик игътибар итә башладык инде. Ул игезәкләр кыйсын. Мин ди карыйм ди, чүп басып бетергән авыл башында ди, беркем дә карамый, беркем дә чистартмый моны. Ул шул шишмәне чистартканнар булар. Авыл халкы тегесе килгән, бусы килгән, инде хәлдән тайып игылдым берсендә ди. Шул кирәк сиңа йөрмәссең дип әйттем үзеңә. Ике әби минем яндагы. Юк, тор. Без сиңа менә булай битермичә китмибез. Без моны ныклап торгызырга тиеш бу кыйны дип. Бу игезәкләр кыйсы бик кызык. Алар җыйганнар бөтен шушы кыйдан су ичеп ишкән кешеләрнең күп игезәкләре алып кайтканнар. Ул игезәкләрне җыйганнар һәм сабантуй кебек итеп моны шул кадәр матур итеп ачканнар. Менә һәрберсенә кайсын карасаң да, менә кайсына барып урынсаң да, булай гына әйткәндә. Гаҗәеп шушы үзебезнең милли җанны татар гаиләсенең булдыклылыгын һәм инде аларның шул хәтле күркәм сыйфатлары бизәгәнен күрәбез. Һәм инде менә аларның теләкләре инде моны бу ел үткәрдеңдә битердем түгел, монда бит 20 районнан безнең ак калфаклар килгән, алар кайталар. Районнарында, үз районнарында шушы бәйгене үткәрделәр. Менә шушыны үткәрделәр. Дәвамлы булырга тиеш. Бу дәвамлы булырга тиеш. Ел ахырына хәтле бөтен районда да менә шушы гаиләгә карата, шәхесләргә карата шундый чаралар үткән булырга тиеш. Менә бу чынлап та бик матур бер юнәлеш, Имә Кадри Рәисовна. Инде хәзер безнең еллар дәвамында татар кызчыклары узып килә, татар малайлары узып килә, татар кызы конкурслары үтеп килә. Инде хәзер кызлар, егетләр конкурсы, менә татар мендәре буенча да конкурсларыбыз бар. Инде каз өмәсе оештырып, каздан һәр төрле ризыклар әзерләү буенча да конкурсларыбыз бар. Һәм шуларга менә үрнәк гаиләләрне халык алдында таныту буенча да дәвамлы ел сайын үткәрелә торган конкурс булса, бу әйбәт бит инде. Әле менә бер гаҗәп менә ул бит юктан гына танышып китәсең, юктан гына ул шушы нигә безнең тирәлеккә килеп, Батыршиннар гаиләсе. Моннан 4 ел элек без үткәрдек инша. Менә Казаным минем, ватаным минем дигән темага регионнарда катнашты. Бер баладан, кичкенә бер егеттән инша килде. Бик әйбәт язылган инде бу. Хәзер ул нигә без инде аннан соң бит инде иншаны яздырабыз да, билге куябыз да, чакырабыз түгел. Аннан соң бу балаларны без зумга җыябыз. Шуннап та үзе язганмы бу? Үзе фикерлиме бу? Кемдер ярдәм итәргә мөмкин? Ләкин фикере булмаса баланы ул бит яза алмый, фикерли алмый. Шуннан бу бала инде менә шушлай ди, мәктәп ничек син нинди мәктәптә укыйсың? Урыс мәктәбендә, безнең авылда татар мәктәбе ябылды. Минем бер абыем татар мәктәбендә укыды. Икенче абыем белән мин урыс мәктәбенә туры киләбез, йөреп укыйбыз урыс мәктәбенә ди. Каян татарча беләсең дибез инде. Әни мине алифадан өйрәтте ди. Алифа белән өйрәткән. Менә әнисе белән илемтә кирдек. Ул хәзер безнең Лилия, ул хәзер шул районның ак калфак җитәкчесе. Һәм ул кирип китте, ул бик актив. Бу егет әле безнең быел менә очраштык. Алар гаиләләре белән, аларда сәхнәгә менделәр гаиләләре белән. 3 егет, икесе инде эшмәкәр хәзер. Бу егет бездә үскән кичкенә егет иде, хәзер үтеп киткән инде безнең зур егет булган. Һәм татар җанны бала икәне күренеп тора. 3 малайлары белән менделәр бит инде, әтисе, әнисе шушы Лилияләр инде. Ondan soң bir инде Уфада яшәгән беренче балаларын өйләнгән, татар кызына өйләнгән. Менә дигән татар бәләкәч кенә кызлары оныкларында күтәреп менгәннәр. Менә бит ничек. Менә ничектер үзеннән үзе халыкны бу җыя, менә үзебезнең милләттәшләребез үзеннән үзе бергә җыйлабыз һәм бу эшкә алынып китәләр алар. Һәм ак калфа укучы кызлар һәм егетләр бәйгесенә хәзер Илһам чишмәсеннән соң хәзер без шул бәйгегә кирип китәбез. 19-ы безнең беренче йомгаклау була. Анда да бу Батыршин бар. Килә монда да. Тагы иншалар да язган ул. Үзенең төрле якларын да күрсәткән. Менә бит ул үзеннән үзе бәйләнеп, бу егетләр инде искитмәле татар халык ашларын әзерләү буенча нинди җиңүләр яулаган икенчесе. Һәм үзенең студиясын ачкан. Ул студиясында шушы бала, шушы егет уртанчы малайлары аларның Лилияләрнең ак калфак кызларын татар халык ашлары пешергә өйрәтә. Менә нинди үрнәк булган гаиләләрнең
шундый ук үрнәк балалар. Булар бит инде киләчәк кадри рәисенә. Шулай. Һич шиксез безнең киләчәктә дә шушындый үрнәк гаиләләребез булып, аларның әти-әниләренең эшен дәвам итә торган балалар. Кадри рәисенә, бик зур рәхмәт сезгә. Менә шушай тәфсилләп безгә узган бик матур чара турында сөйләвегез өчен. Әле сезнең алда бик күп гаҗәеп матур чаралар бар. Алар турында да без сезнең белән очрашып, конгресс мөнбәре тапшыруында сөйләшербез. Ә мин сезгә зур уңышлар телим. Шушы катлаулы авыр эшегездә, ләкин халыкка кирәк булган эшегездә җиңеллек телим. Һәм әлбәттә инде менә шулай халкыбызга бергәләшеп хезмәт итәргә насыйп булсын. Амин. Рәхмәт Бирсен сезгә. Ходай. Ханым, исән сау булыйк. Хөрмәтле милләттәшләр, сез конгресс мөнбәре дигән тапшыруны тыңладыгыз. Бүгенге кунагыбыз Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисова иде. Без Оренбург өлкәсендә узган матур чараларның берсе, анда узган өлкә съездында 7нче съезд иде ул. Гаиләләрне, үрнәк гаиләләрне тәкъдим итүләре турындагы бик матур чара турында сөйләштек. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Бөтен дөнья татар конгрессы оештыра торган чараларда катнашырга тырышыгыз. Ә инде кемнәр безнең ул чараларда катнаша алмый? Әлбәттә, безнең тапшыруларыбыз дөнья студиясе тапшырулары аша без сезне даими рәвештә таныштырып барабыз. Безнең белән бергә булыгыз. Әңгәмәне Энҗе Шәһидинова оештырды. Киләсе очрашуларга кадәр